Төрек ашларын алалармы кешеләр? Алалар, киләләр, алалар. Элеккечә. Элеккечә. Үзгәреш юк, әйме? Үзгәреш юк. Ә менә бу төрек товарларын тыю һәм гомумән Төркиягә каршы чаралар сезгә ничек тә булса тәэсир иттеме? Юк, сизмәдек без. Төрек эшчеләрен эшкә алырга ярамый дип әйттеләр. Сездә бармы? Юк, бездә төрек эшчеләр юк. Местный бөтенесе, бөтенесе гражданин. Сез үзегез ничек уйлыйсыз, бу дөрес хәл булдымы? Менә Төркиягә шундый каты чаралар күрү. Ну, ул политика, бер нәрсә дә әйтә алмыйм бу нәрсә. Без берничә товар алабыз Төркиядән. Чечевица булсын, башка приправалар булсын. Конечно же, сизелә, и бәяләр дә үзгәрә, наверное, уже, скорее всего, в связи с этим. Поэтому ничего хорошего в этом не, мы не видим. Төрек түгел ки. Булмасын, булмасын. Төркия киемен кигәнсез, яратасызмы Төркияне? Ну как яратам, эшлим бит мин күптән монда. Төркия, төрк, төрек белән дә аралар бозылуга ничек уйлыйсыз? Яхшы булдымы, начар булдымы? Ну, да, конечно, начар булды. Я уже 10 лет в Казани работаю. В турецком кафе. Сез Төркия ашларны пешерергә кайда өйрәндегез? Монда, Казанда. Казанда. Әйе. Төркиядә укымадыгыз? Юк, Төркиядә мин булмадым. Мин Мәскәүдә пахлава ясадым, сладкий десерт. Аннары монда килдем кафеда. Монда күптән. Кеше күп киләме? Төрек ашларын яраталармы Казанда? Ну, бар, конечно, яраталар. Бар, бар. Төрекләр киләме? Бар, төрекләр бар, местный, большинство местный. Еще раз, давай, давай. Ой, машалла, ой, машалла. Как настроение? Нормально? Да ничего, вроде работает. Ну, дай бог. Всё, ладно. Ладно, давай.